Җәмәгать, Таджикистанга барам, мәсәлән, телевидениедә миңа интервью ясыйлар. Өлкә телевидениесе хәтта ике тапкыр ясадылар. Бер турыдан туры эфирда бер тапкыр. Аларны шәһәр телевидение Исфара дигән, анда бер бер сәгатьлекме 50 минут интервью бер секундына кисеп алмаганнар. Алар шулай әйтәдер берсе. Теге туры, турыдан туры эфирда. Сез ди кыскарак сөйләгез, зинхар, җавапны ди, чөнки, чөнки без ди сезне сүзегезне бүләлмибез. Ул бездә ди тәртипсезлек ди, алай ярамый ди. Кунакны хөрмәт итәргә кирәк ди. Дилрабо Нишанова, таджик кызы. Шуңа күрә турыдан туры эфир. Ул теге мин Исфара шәһәреннән килергә тиешем, соңа калдым. А бер генә теге төркем съемочный дигән видео что-то телевидение төшерә торган. Киткәннәр алар кайдадыр. Инде бу директоры әйтә бу Дилрабо Нишанова. Мин ди турдан туры эфирга чыгарам кунакны ди. Теге әйтә куркмыйсыңмы ди. Менә без әйтәбез, ул Таджикстанда диктатура дип кемдер сөйли. Диктатура белмим. Әгәр дә диктатура булса, аны мине кунакны әллә каян килгән Татарстаннан турыдан туры эфирга чыгартмаслар иде. Кем белә, нәрсә әйтер иде кунак ул анда, каян беләсең? А мине турыдан туры эфирга керттеләр шунда. Инде башлап җибәргән идем анда мин. Миңа сүз бирделәр дә, теге яңалыкларның программасында. Лампочкалары шартлады. Соңыдан, ну, алар туктап берничә минут шул студиядә, турдан туры эфирда лампочкасын алыштырдылар. Мин соңыдан аларга әйтәм. Мин анда шаяртып әйтим дигән идем, әллә тагы сездә сугыш башландымы дип. Әйтергә кирәк иде. Мин әйтәм, юк, ул кемдер Кемдер өчен бик тәэсир диләрме, йөрәгенә барып тиер, чөнки кайсылары сөйләгән әле, татарлар да шул яктан килгән. Бездә ди таулардан төшәләр ди, сакаллы Афганистаннан килгәннәрме, әллә кайдан. Безне урамда барып ди, кишлакта кешеләрне атып йөриләр ди хатта ди. Менә шул кунакка хөрмәтен күрсәтә. Телевидениедә. Анда мин, мәсәлән, килүгә, менә монда таджиклар белән катнашып сөйләшеп йөрдем. Ә телләрен бик өйрәнмәдем. Анда баргач инде мәҗбүри берничә сүз ятлап алдым да. Ә шуннан соң хәзер менә мәсәлән әйтегез, ни мин таджиклар әйтер инде, сез әйтмәссез. Таджиклар, мин мәсәлән алсам, татар телендә, а, таджик телендә дип аларда әйтсәм, исәнләшсәм, тагы нәрсә әйтсәм, алар сокланыр. Менә молодец имеш, афәрин, таджик телен белә икән дип. Ә мин яңа теге таджик ну, малай дибез, малай ди, малай түгел, ир кеше инде, таджик малай дисәң була шулай. Шунда утырдым да Сыер сөтен аны сыйладым әзрәк. Үзем эчтем дә стаканнан, теге кәгазь стаканнан. Шуннан соң Ал татар ханымы әби белән кызы килделәр. Коры шул җимешләр алырга, җимеш. Мин монарга инде Рәхмәти колон, дусти азиз дидем дә киттем дә калдым. Анда рафтам дисәң була, мин киттем дип, тобоздит дисәң дә, ә Әйтсәң инде, рәхмәт дусту, дусти азиз дип. Ул мәсәлән, таджик уйлый. Кара, ул безнең сүзләрне белә икән ди. Ә ул бит бер уйласаң, өйрәнмәсә дә була. Рәхмәт, рәхмәт инде бездә дә, аларда да. Дусти Азиз дигән, газиз дустым дигән. Газиз, ягъни дорогой дигән аларда, кадерле дигән. Элек безнең бабаларыбыз шул якларга барып, сәүдә эшләп йөргәннәр, фарси телләрен өйрәнгән. Әле мин бер видеода берсен әйткән идем, берсендә теге, а, е, Татэнергодан теге фатир акчасы түләргә барган идем, шунда карасам, шул яңадан игътибар иттем, менә безнең әйтәм, безнең э, атнаның көннәренең исемнәре кайдан беләсезме ул? Як дигән бер дигән. Як, шәмбе. Беренче көн дигән. Ду, шәмбе. Ду, ике дигән. Икенче көн дигән. Си, шәмбе. Си дигән, өч дигән. Чар, чармы? Шәмбе, әйе. Ансы дүртенче көн дигән. Шуннан соң инде пәншәмбе, мәсәлән, бишенче пәншәмбе, биш пәншәмбе базарда бар ул. Худжан шәһәрендә балачакта мин Үзбекстаннан безнең Мәрвәр әби рөхсәт булсын апарган и Кайракум диңгез дип атыйлар. Шунда пәншәмбе базарга, ике катлы базарга менеп, икенче катына да менеп шул Инде ул ничә ел, 35 ел ул узгачмы барып чыктым. Әле ул көнне, йомга көнне, ахыргы көн, ике атна узып бара. Кайтырга кирәк, Аллаһ Тәгалә насыйп иткән. Анын алдыннан мин, мәсәлән, бала чакта булдым алар шул диңгез дигән, хәзер Бахр Тоджики дип әйтәләр. Аллаһ да Кайракумское море дип. Шунда әби ул теге дигән анын оныклары инде Зулейха, Наилә, Хәмит, минем апам бер туган, шул шунда су кергән ик. Ә бу ел мин әйтәм, ничек мин барам? Ә шул бер татар ханымы ахирәте белән мингә өчен барып кайттылар шул Кайракумга, шәһәргә. Алар киемемне караулап торды, мин шунда йөзеп йөрдем. Мин әйтәм, бала чакта ничек оҗмахка кергән шикелле тоеладыр. Хәзер инде икенче төрле. Ә инде шул базарында искә төшердем дә, мин әйтәм, ул көнне, мин әйтәм, Автобусга утырган идем, Газельга, ул мине ялгыш алып килгән шул базарга. Менә Аллаһ Тәгаләнең әмере булгандыр ул. Шул базарны күрергә. Шунда барып чыктым инде. Шулай әйтәсе килә. Ул бит безнең бабаларыбыз элек кунак булып, алар әйтәм бит, риваятларда калган берсе Булгардан килгән хәлсез э, кунак, татар инде шул Булгардан. Э, аны хуҗасы базарга киткән, Буанарга әйткән, Мин вафат булсам, син минем туган якка андый хәбәр җибәрмә минем турында, ди. Инде бу базардан кайткан, караса, теген кулында, бер кулында нар, ягъни гранат кисәге, бер кулында кипкән лепешка шул ипи. Теге вафат булган мескен. Алар шундый ниләр бар, риваятлар, легендалар бар безнең бабаларыбыз. Безнең бабаларыбыз барында уртак тел табып, сәүдә эшләп, Шуңа күрә электән килгән шул безнең телебездә теге э, күп сүз фарси бик. Мин әле монографиядә хатта язган идем аны. Э, бер кеше әллә кандидат диссертация яклады. Э, ул вакытта инде хәзерге бер 15 мең шикеллеме, 20 мең шикеллеме, 5 мең сум акча бирделәр дә, мин акчасыз зар акча биргән чакта риза булдым да, бирдем дә куйдым инде аны. Э, заимствование в татарском языке из фарси дип әйтәсем килә. Шуны чыгарган идем, монографияне мин шул чакта. Җәмәгать, мин аларны карап тордым да, алар берсен берсе күрсә исәнләшә, хәлләр ничек сорашалар, сорашалар. Мин әйтәм, кайсы чакта сез өлгерәсез товар сатып акча ясарга, мин әйтәм, сезнең көнегезнең яртысы шул исәнләшүгә узып китә икән дип. Э, кайчан өлгерәсез, мин әйтәм, сәүдә эшләргә. Алар теге мин бер вакытта э, йомшак кодрәт, мягкая сила дип атап бер видео ясаган идем. Алар йомшак кына, кайсы вакытта теләсә көтеңә дә утырталар, татарда әйтә, әйтәләр бит. Ә ул йомшак сөйләшә, кычкырмый, бакырмый, э, кешене рәнҗетми, үзенекен э, ирешә, үзенең теләчәгенә ирешә. Ә бездә, кызганычка каршы, ата-бабаларыбыздан сакланмаган, чөнки алар ата-бабаларыбыз сәүдәгәрләрне совет власте хөкүмәте юкка чыгарган. Ә алар сакланып калган. Менә безгә яңадан кайтарырга кирәк шул теге безнең гореф-гадәтләрне, алардан яңадан өйрәнергә кирәк безнең сәүдәгәрләргә. Алар кебек Аларны рәвешендә шулай сату алучы, сатып алучылар белән сөйләшергә йомшак, хөрмәт итеп кеше белән сөйләшергә. Безгә шуны өйрәнергә кирәк, җәмәгать. Ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен карта, ката, ничек Ху, вакыты бетеп бара. Кайтарырга кирәк, җәмәгать. Вакыты аз калса, тел дә бәйләнә башлый. Шашып калам. Менә дувар диләр, шушы матур дувар, ягъни стена. Так, күрсәтеп сезне. Тамамлыйсым килә безнең. Шушы кат, шушындый мыкты булсын безнең татар халкының гореф-гадәтләре, саклансын, яңа, яңарсын. Дөньяда безгә ярдәм итсен алар, исән-сау торыгыз.